Күренекле язучы Захит Мәхмүдигә исән чагында тапшырылып өлгермәгән Татарстанның от казанган сәнгать эшлеклесе мактаулы исеме аның гаиләсенә тапшырылды. Гадәти булмаган утырыштан журналист Ләлә Зайнуллин репортажы. Татар әдәбиятында үз урыны булган язучы Захит Мәхмүдигә Татарстан президенты указы белән Татарстанның от казанган сәнгать эшлеклесе мактаулы исеме бирелә. Әмма язучыга ул исән чагында пандемия сәбәпле тапшырылмый кала. Рухы шат булсын Захитның, шуннан да безнең әдәбиятта үзенең бик үзенчәлекле урыны бар иде. Без беркемнән атарга тиеш түгел. Мактаулы исемнең күкрәк билгесен һәм документларын Татарстан язучылар берлеге утырышында хатыны Рәшидә Мәхмүтова һәм балалары кабул итеп алды. Без бик яшәдек, матур яшәдек. Захит Мәхмүди бик тырыш, бик эшчән кеше иде. Үзе дә бер минут тик тормады, гаиләсендә тик торгызмады. Язучы әдипләр җыелган җирдә шигырьсез булмый әлбәттә. Утырыш барышында татар поэзиясына багышлап чыгарылган Хаҗа төрек журналы тәкъдим ителде. Журналда басылган кайбер шигырьләрен Фәнил Гыйлаҗев, Рифат Сәлах, Лилия Габайдуллина укыды. Алай кыска түгел безнең тарих, төркиләрнең адди улысын, үлтәгенең батый ханлыгына искә алыйк, Идел, Чулман, Мукрат һәм Ширмешән. Шул ук шигырьләрне Фатих Кутлу төрек телендә яңгыратты. Ул 13 татар китабын төрек теленә әзерләп чыгара. Хәзер шигырьләр дә тәрҗемә итә. Azaldım da küçülmedim ama aşındım sanki ben değiştim. Журналда татар шигъриятының үткәне, бүгенгесе һәм киләчәге турында Иркаи Зайдулла белән саллы әңгәмәдә урнаштырылган. Менә 20нче гасырда актив иҗат иткән шагыйрьләрнең шигырьләре урын алган. Бу чыннан да тере укучысына бик кызыклыдыр дип уйлыйм. Аны гомумән Төркиядәге матбугат газеталар язып чыктылар. Татар поэзиясе белән танышыр өчен бу бик шәп jurnal çıkan deyip. Türkiye'de Hece jurnalı, ataklı şiiriyet sanlarının basatırman jurnal, bir sanın mahsus Tatar şiiriyetine, hazırki zaman 21. asır Tatar şiiriyetine bağışlap çıkardı. Fakirimize müracaat etkenleriydi bu hizmet proyekt boyunca. Biz Tataristan Yazıcılar Birliği reisi bilen kingeşleştik de alar kingeşleşip 20 şairini bilgilediler. Mahsus san hazırlandı. Шулай ук язучылар соңгы елларда әдәби тәнкыйть юнәлешенең аксавын билгеләде. Берлеккә яңадан 3 язучыны күпчелек тавыш белән кабул итү әлеге өлкәгә яңалык алып килми калмас. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.